Biz bit инде Советлар Союзунда тулдык, Яңа Рәсәйдә уже белем ала башладык, әйме? Менә беренче 10 еллыкта 90 белән 2000 арасында укыгандык без. Ул әйберләр бетте. Ул инде дәүләтнең берникадәр аңа бәлки игътибар итәргә вакыты да булмагандыр, чөнки перестройка чорыймы. Яшьләр берникадәр эленгән состояниедә калды дип әйтик. Комсомол юк, пионер юк. Без ләктек, кстати, пионерга. Мин даже галстукны онытып килдем. Беренче көнне мине кире кайтарып җибәрделәр, мәктәптән 1 километр мин галстукны тагып килдем. Миңа укытучы әйтте, бар тагын бер кайтып килмәйтен нәрсәгә? Синең галстугың бүрләнгән. Менә ничек балаларны тәртипкә өйрәтә торган система, әйме? Октябрь, пионер, комсомол. Бу якта практически һәр регион үзе ничек яши ала шулай яшәсен, һәм яшьләр белән эшли торган ниндидер аерым бер структура, Аллаһка шөкер, җәлил хәзрәт булды. Ул 120 меңгә хәзер дә шаккатам, инде 120 баланы без бөтенбез мәчеткә йөрибез. Аның инде кайсы берсе Казанга бару өчен дә килеп кызыксынып кирип китте, менә шундыйлар да бар. Елга 2 тапкыр Казанга китә. Бер үзе 120 баланы 5 автобусга утыртып алып бара, мәчетләргә йөртә, сирек каяк концерт кап кера, или хоккей кап кера, шайтып алып кайтадыр. Кибеттә күз төште Хафтияк Шариф дигән китапка. Хәрефләр өйрәтә торган. Мөгаллим Али, Мөгаллим Аваз, Мөгаллим Сани, Хафтияк Шариф. Шушы китапларны сатып алып җыйып кайттым да. Аны алып кайтудан мәгънә юк, чөнки мин барыбер аңламыйм бит инде. 4нче класс, менә шул вакытта инде егетләр белән бергәләшеп, инде Җәлил хәзрәткә ул бер кешегә кире булмай йөри башладык. Менә 4нче класстан алып, укып бетергәнче атнага башта инде көн сайын йөрдек. Аннан соң 3 тапкыр мәчетләр салынгач, аның асты спортзалы, асты подвалында спортзал ясады. Кружоклар ачты. Менә көн таләбенә туры килә торган агрегатлар алып кайтып куйды. Качалкалар, турниклар, өстәл теннисы, өр-яңалар, чаңгы, пластик чаңгы вакытта бер җирдә юк, мәчеттә бар иде. Менә шушылай итеп, теге үзенчәлек итеп кызыксындырып, балаларны җәлеп итә, гөрләп торадыр. 120 бала йөридер бер юлы мәчеткә, класслап. Беренче укыган шәкертләр астагыракларны укыта, менә шулай итеп барадыр. Без инде чыкканда Коръәнне укый белә торган булып чыгарга тиешле шәкертләр. Һәм инде әлбәттә бу остаз бит инде укытучы гомерлек, аны әйтеп буламы дип әйтеп булмый. Ул инде безнең хәзер шулай дип әйтә, сине сөйләшергә өйрәткәнме, хәреф танырга өйрәткәнме, алар барысы да сине укытучы булып бара. Күрәннәр укытучы булып безнең гомер булып калачаклар. Авылда яшәргә мөмкин дип аңлатырга тырышабыз инде вагызда да ашка баргач та бөтен җирдә. Мен ашка барсам инде өйдә килен бар икән, башта киленнең әтиәнисенә рәхмәт әйтәм. Авыл шаң, ул минем дип бит инде. Эшкә җир дип әйттем, бакча, урман, табигать. Без дә авылны ярата, шушы табигатьне ярата торган дип эштәрләр инде. Авылдан теге укырга киткәч тә Казанга бер дәяләнә алмадым инде. Институтка кереп, бер 2 атнамы кайта алмыйча торгач, көз көне бит сентябрь айы бәрәңге бакчасына ятып торганны да хәтерлим. Аны Мөхәммәд Мәхдиев язган бит бәрәңге сабыгыннан бер төрле ис килә дип. Шуның шикелле шундый бәрәңге сабыгы исен иснәп. Авыл хуҗалыгы институтына укырга кергәч, ул вакытта институт, янда академия, янда университет белән чыктык инде без. 5 ел эчендә үзгәрде ул 3 төрле исемгә. Бик яхшы уку йорты, бик күп даирәле җитәкчеләрне әзерләгән. Менә безнең төркем шундый эләкте. Без 3нче курска 28 кешедән 11 калдык. 11 калдык, алар теге укый алмау сәләте аркасында түгел, күбрәк әнә шушы күңел ачып йөрү аркасындарак аларны укудан күбрәк кудылар инде. Авылдан чыгып китәләр, иркенлеккә эләгәләр. Инде күпмедер иптәшләре дә бәлки шундыйга, менә шунда ук мин тойдым шушы тәрбияне. Анда инде әйтеп карыйлар, әйдә дип, инде без тулысы белән анда инде беренче көннән үк ягадан көрәшкә кереп киттек. Анда ниндидер хәмер эчеп йөргә, инде ул безнең гомумән теге үзебезнең үз аңыбызда инсержен булып урнашкан эчүчелек, ул без аны уйламыйбыз. 5 курс укып бетердем, укып бетергәч инде шулай ук эшкә урнашырга, башка районга барып эшкә урнашырга туры килде. Анда да тойдым. Үзебезнең авылда инде безнең мөхиткә әйләнгән, без инде теге 60-70 егет кич белән дискотекага чыгарадыр, ду китереп биидер. Башка авыллардан киләләр, ничек ай киеп бийсез дигән сораулар да безгә бик сәер тоеладыр инде. Ничек бийсез чыгасың да бийсең инде. Әсасы бар инде. Ашның уе икмәктә, туклыкка хикмәттә диләр бит. Ай вакытта бәлки инде менә
цифровизация, роботизация һәм башкалар бу безнең берникадәр эшебезне җиңеләйтә. Шуңа күрә инде кешенең хәзер Аллага шөкер тамагы тук, өсте бөтен кызык та эзләүчеләр күптер бәлки. Но инде безнең бурычыбыз әлбәттә менә үсеп килүче буынга хәмер белән тормышыңны да, гаиләңне дә, нәселеңне дә син дәвам итә алмыйсың. Бәлки инде хәзер хәмер эшеп түгел, бизнес юнәлешендә, фермерлык юнәлешендә үзеңнең эшеңне, үзеңнең юлыңны булдырып, шушының белән мәртәбәле булып, гаиләңне танытып, шулай итеп яшәү бәлки инде яшьләрдә күбрәк без теге шушындый тормышка өндибез, бәлки шулай кирәктер дә инде ул. Тормышны ничек бар, шулай итеп дөрес итеп күрсәтә белергә кирәк. Менә кызганычка каршы, аеруча инде теге ачуланмасын, гәзит журналлар, телевидение күбрәк инде рейтинг артыннан куып дип әйтелә. Бизнесның соравы алсалар, тагында китәргә ярамый торгандыр, гламур тормышын бик каты рекламировать итәбез. Менә бу гламур тормыш артыннан куу, әлбәттә инде безнең кай вакытта инде афәтләргә китер. Әлбәттә менә статистик саннарына күз салсак, инде аның безнең җитәкчелек тәген республиканың яшьләр министрлыгы да гел әйтеп килә. Менә яшьләрнең бүгенге көндә 1 сәгатьтә алган информацияны моннан 10 ел элек, 10 елга кире кайтсак, яшь кешегә бу информацияны җыю өчен 3 ай вакыт кирәк булган. Библиотекага кире утырып, башкасыннан кеше белән аралашып, менә шул безнең менә 1 сәгатьтә хәзер шул информация керә. Әлбәттә аның арасында бар чистасы да, аның арасында бар нейтральный да, аның арасында бар инде безнең берникадәр үз агыбызны әзрәк кире якка өстери торганнары да. Әти-әниләргә дә әйтергә, чөнки бик күп информация безнең әле интернет яки мәгълүмат теге гәзит журналлар аша гына түгел, телевидение аша гына түгел, күп вакытта җыелып өстәл аша артында утырып сөйләшкәндә дә бик каты. Әгәр дә инде утырып кичке ашны ашаган вакытта һәр көн сайын без зарланабыз икән балалар каршында. Менә чорт возьми, юлны чистартмыйлар. Менә чиновниклар шушындый, менә бу шушындый, бу әлбәттә ул баланың менә һәрбер әйткән сүз ул башына кирип бара, ул бит инде уңай фикер булып кирип бармый, ул кирип барганда гел негатив булып. Менә шушыннан килеп чыга инде урамга күтәреп, флаг күтәреп йөрүчеләр дә, башкасы да һәм башкасы да. Шундый кызык момент булды. Biz 4 oturabız, bir bölmede diп әйтик инде, һәм егетләр белән сөйләшәбез. Безнең тәрбия шундый булгандар инде. Мин укуымны җирне шул кадәр яраттым, шуның өчен дә агрономия факультетына укырга кирдем мин. Үзем белән тора торган 2 егет юк, без укып бетерәбез дә, сразу Казанга калабыз, үзебезнең эшебезне башлыйбыз, шулай итеп матур итеп сөйләшәләр. Инде мин моңа кысылмыйм. Беренчедән мин җаным тәнем белән җир, земледелие әйтик, агрохимия шушы фәннәрне үлеп яратып укыдым. Мин чын кайтам менә җирдә эшлим. Инде теге төптән тәрбия вакытында ук миңа шул салынган була. Мин аның теге артык исемдә китмәде Казан өчен. Менә хәзердәген барсак, туганнар да бик күп кал диләр. Минем инде 1 сәгатьтә торасы килгәндә үземне эшли бетерәм дә, кайтып китәм инде. Күбрәк асы тәрбиядәндер инде. Әлбәттә менә ул сөйләшкән балалар шулай ук кайттылар кире ягадан инде минем белән торган егетләребез. Барыбер инде үз иткәндер ул. Мәсәлән, бер икенчедән хәзер инде аңа зур аерма күренми. Менә ул пандемия чорында бик каты сизелде. Утын ярасы юк, су китерәсе юк. Пешәнне, ашыкны, саламны хәзер бер звонок китереп бирәләр. Бер звонок белән бакчаңны килеп суккалый, төбен өя алып бирә, сабагын чаба. Менә практически без ул белән шәһәр арасында разница аерма шуның хәле генә калды. Дөрес, мин инде теге абруйлы кешеләргә күбрәк игътибар итеп яшәргә тырышам. Бер караганда, менә бу сыерны сатып, мин сыер акчасына 15 ел буе süt алып торалар. Сыерны асрыйсың. Бер караганда. Әмма ләкин менә шул җәл хәзрәткә игътибар итәм, инде ул теге абруйы белән дә, дәрәҗәсе белән дә, мөмкинлеге белән дә шулай ук сыер асрамас. Ул асрый. Ул асрагач, мин әйтәм, ул бик зыялы кеше ул. Зрәгә асрамый тормайтын, бездә асрыйга әле калдырмый, кашан уйләмәйтем. Беренчедән балалар үсә, икенчедән үзебезгә берникадәр барыбер менә ул өйдәге булган тирлек ул өйгә тартып тора. Әле ул тирлек булмаса, мин кич белән бәлки кайтмыш эшләрем. Шулай бит инде. Ә мин кайтып сәгать 6-да обязательно куелган, иртәнге 6-да, кичке 6-да тирлек карарга кирәк. Мәҗбүри кайтырга кирәк. Подъездда торып та бер-берсен танымыйлар. Син
соңғы күніңдә кем қойда зотасын да білмейсің. Кем зотасы сені, нешік зота, өзің генә қаларға болсын, Аллам сақласын. Шулай бит инде. Сені кем икәнеңне дә белмәскә мыш алып чыгалар да. Авылда ул менә бу әйберләр алар бөтенесе икенче төрле. Күрше белән күрше көн сайын сөт биргәндә булса да очраса кимендә. Иң беренче 6 йортта чыгып безнең инде Лилия сөт тапшырып китә, анда 5-6 күрше җыела. Алар дөнья хәлләрен беләләр. Шулай икән безнең бөтен авыл җыелып чыга. Бөтен авыл җыелып зиратны карый. Белмәгән гаилә түгел, белмәгән нәсел түгел инде. Күрше сәрдигән авылына әтиләр бергә бер классташ дус булып укыган. Ул фельдшер, мин көрәшче. Шулай имгәнеп, аның янына кереп, сөйләшеп китеп, шуннан Аллага шөкер, инде менә Худайның рәхмәте, малай берәү генә түгел, 2 булды. Апайлары янына 2 егет, алар инде бүген төп булышчылар. Йортны инде рәхмәт менә төзелеш өчен әтияне өйрәтте безнең 91 елда авылда кирпичтән почти беренчеләрдән дип әйтергә кирәк инде теге артык мөмкинлек булмаса да, булмаган мөмкинлекне булдырып, менә туганнар ярдәме белән ул вакытта инде кирпич үй әле бик сирәк кешедә яңа үй салып чыгарга туры килде. Һәм инде еллар белән без аны камилләштереп килдек. Менә балалар үсеп җиткәч 2нче этажын эшләдек инде. Әтиәниләрнең үз бүлмәсе, безнең үзебез бүлмәсе булдырдык инде. Иншалла, менә 15 ел эчендә лапасны да 2 тапкыр салдык инде без абзарның көн таләбенә туры китерлек булсын өчен инде, җайлы булсын өчен, чөнки инде соңгы вакытларда бит инде сәнәк белән печән ату юк, рулын белән генә кайтып бирәләр, трактор үзе кертеп бирә, печәнлеккә хәтлек итеп кенә куясы, шуңа күрә инде шушындый җайлылыклары да булсын өчен менә андый эштә эшләдек. Моннан тыш инде районда яшьләрне үстерү, яшьләрне авылда калдыру программасы кысаларында инде йорт салу программасына кереп инде аның белән салып чыктык. Ансында инде бик борчылганнар инде төп нигезне салып китерсезме дип, ләкин әле өйдән чыгып китеп булмый. Һәм инде теләк тә юк, шуңа күрә малайлар үсә, мәйтәм ул куркыныч түгел, керләр Алла бирсә, утырырлар, аларга да бер стимул булыр районда калырга, мәйтәм, менә урыны бар, йорты бар диярләр. Шуңа күрә инде йорт салуда стажыбыз бар. Авылда акча белән бәхетле булып булмый. Бәхетле булыр өчен тырышлык һәм сабырлык кирәк. Мотоцикл кирәк дидем. Хәтигә бөтен кеше матайда йөри, авылда бит традиция. Ана комбайн помощник булып чыгасың да эшләп аласың диләр. Беренче ул вакытларда акча алмашып миллионнар чыккан вакыт исегездә булса, менә беренче тапкыр 5 миллион акча шунда эшләп кайттым мин һәм шул 5 миллионга мотоцикл алып. Аллага шөкер, менә теге көрәп алмыйбыз акчасын, инде теге күп акчалы эшләрдә тәкъдим итәләр, әмма ләкин үзебезнекен булганына шөкер итеп яшибез. Аның да машинасы бар, минеке дә бар, йортыбызда бар. Ашарга нәрсә телибез, шуны ашап була. Һәм инде әлбәттә авылда иң мөһиме терлек бетмәсен инде. Менә сыерың булса, ул сине ашлы да, йортлы да, ашаулы да һәм башкалы да иде. Татарда моң бар бит, рус теленә әйләндереп булмый аны. Татарда моң бар. Ул җырның ниндидер бер күзгә күренмәгән, тәмгә туеп булмый торган, менә шушындый бер теге тәннәрне шимертәтеп чыгара торган бер әйбер дип әйтик инде татарма. Менә авылның да шундый әйбер бар, шәһәрдән аермалы буларак. Ул бер авылда бар, бер авылда юк әйбер түгел, ул бөтенесендә бар. Менә кереп, иң беренче һәр ойның үз исе бар. Печән өсте җитә. Җиләк исе, берсе печәнне генә урманнан печән алып кайтып сала икән, ул турыдан үтеп китеп булмый, туктап торасың. Күрше КамАЗын кабызып куя, янына үтеп барасың, КамАЗ исе чыга, менә шуның хәтлек тәмле ул, белмим, егет кеше булганга инде. Кыш көне беренче суыклар белән менә балчык катып, ничектер каткан тузан тәме менә исе чыга бит, менә аның исе. Һәр ошорның авылданың үз исе бар. Аннан соң 30 градус суык менә Инстаграмларга да бик шаккатып язалар. Ул без үскәндә шакката торган әйбер түгел бит инде. Ул стандарт әйбер юк. Шыкыртап башта кар ява да, аннан соң әшәке суык, шул полиэтилен нигә салам тутырып таушасың, катасың, менә шул ис әле хәзердә иҗейсен. Ансын әйтеп бетерә торган сикерткә тавышы, обязательно сутка буе киҗитеп кояш баюга сикерткә тавышы. Бага тавышы ахас укыйныр вакыт җиткән икән безнең. Аннан соң китә Петровга хәтлек безнең кушлар сайравы. Ул ансын дискөлү шетелне, асына кайтасы килми инде. Петров итте, куш сайравы бетә.
Әмма ләкин аның тагын үзенең бер моңы барлыкка килә башлый үзенең авыл тормышына күрә. Көтү көткәнгә дигәннән чыннан да менә бүгендәген Instagram шелтәләренә көтү көткән вакытны төшереп куйсаң, шәһәрдән бик күп язалар. Бер генә кайтып көтүп килергә әле дип инде мин әйтәм инде. Көтү кырыйдан бик күңелле, бик авыр хезмәт ул. Теге бердә көтмичә чыксам бик каты алҗыта, ләкин инде ул авыл баласының аерылгысыз теге күлмәкнең түймәсез булмый диләр бит, шуның шикелле аерылгысыз бер элементы ул обязательно инде ул. Бәлки инде безнең менә үсеп килә торган яшь балаларыбызның буыны эләкмәскә дә мөмкин. Чөнки инде хәзер электропастухлар чыкты, барып куйдың, кертеп куйдың, иртә белән кертәсең, кич белән ачып чыгаралар. Бәлки инде аның сыерның осрау механизмы да, тәртибе дә үзгәргән может. Әйтеп булмый, безнең чорга Аллаһка шөкер алар эләкте. Әле ул көтү безнең басуда гына түгел, безнең көтү урман эченә эләкте. Урман эчендә ансыз аерым төрле совершенно, чөнки урман эчендә сыерларда бер төрле навигатор, ул бер вакытта адашмый. Biz урманның эшен бик аерып бетермибез. Сыер артына басасың, ул сине кирәкле җиргә алып чыга. Шул булуын алып чыга, шунда көтәсең. Аннан соң чыбыркыңны шалтыратып бер алып кайтып китәсең, и үзе сине үйгә алып кайта. Урманнан белән шундый. Аннан соң чыбыркы башына таш куеп атулар име. Обязательно беренче тапкыр ниткәндә, чыбыркыны шатлатканда кулакны ярып бетерәдер игендем. Рәтен белмисең, шатлатасың кулакка суга, шатлатасың кулакка суга име. Менә алар бөтенесе ниндидер бер авыл тәмен сиздереп калдырып торган бер авылның элементлары дип әйтегәндә. Шулар табигатьтән бирелгән мине инде бөтен кеше хыял итеп әзгенә хыял яратты. Бәлки кешегә сизелә торгандыр да. Балтабай дигән шушындый клуб төзедек дигән. Һәм шушында видео күрсәттеләр егетләр. Авыл киләчәге. Роботлар сыерны савып килеп, алып кайтып бирәләр. Ир урынына робот ир килеп басаймы, бөтен почтаны алып киләләр. Самтыгы коптерлар дип әйтегәндә менә ничектер фантастический әйберләр. Бәлки ул чыннан да киләчәккә шу. Исегездәдер, элек радиочы авылда чыбык белән контордан сөйлиләр. Көн сайын авылның яңалыгын. Хәзер дөнья яңалыгын бер кнопкага басасың, бөтен нәрсәне ишетеп булаша бит. Радио уже нигә бара, телевидение нинди форматта бара. Шуңа күрә мин аның ризыкны дагы ул бер витамин шикелле әйберләр табарлар дип инде мин теге аттың битәр ашыйсы килми торган шикелле итеп инде сыер урынына дагы бәлки инде нәрсәдер башка космонавтлар ашау дип әйтә бер тюбиктан сыздырып ашадың, шуның белән. Әмма ләкин теге барыбер аның нигезе калыр, менә авыл дигән основасы калыр. Чөнки игътибар итәсезме, клюш чабарлар бер вакытны килеп кайтты. Milli ornament белән киемнәрне мен bundan 10 ел элек килсәң, син килердең мәллә диярләре. Хәзер татка суганы чыгара башлады. Итекне бер адәм күрсә колхозник киеп йөргә тиеш. Хәзер күп маралар ничек итеп чигеп бирәләр. Кайтаган кемнәрдер чигеп бирәләр, кешенең аягыннан итек төшми хәзер. Шуңа күрә теге телене, динне, гореф гадәтләрне саклар өчен барыбер инде ул төп нигез булып торадыр авыл.